Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Турба тишелү сәбәпле 2 фатирны су баскан, зыянны кем капларга тиеш? Укучылар сәнгать тарихы буенча белемнәрен тикшерә алды. Беренче санлы балалар сәнгать мәктәбендә 4-нче муниципаль олимпиада узды. Тулырак Эльвина Андрева сюжетында. Зур этнографик диктант шәһәрдәшләр халык ара акциясында катнашты. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжеты. Турба шартлап фатирларны кайнар су басканы безнең телекомпаниягә 47-06 йорты яшәүчеләре мөрәҗәгать итте. Әйтүләренчә, гадәттән тыш хәл күп катлы йортның 2нче катында килеп чыга. Су басу шундый көчле була, берничә минуттан су хәтта 1нче катка да төшеп җитә. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, аларның йортында җылылык торбалары берничә ел элек алыштырылган. Биредә яшәүчеләр идарә итү компаниясе хезмәткәрләрен чакырткан, әмма алар акт төземәгән. Зыянны кем каплаячак? Лилия Гатина ачыклады. Кичке аш әзерләгәндә әллә нинди тавыш ишеттем дип искә ала Людмила Миронова. Коридорга чыгып суны күргәч, турба шартлаган булуын аңлый. Везде посмотрела, думаю, что-то. Выхожу, а у меня уже сюда дошло, в коридор. Вода идет. Я подошла, там с батареей все идет. Воды столько было. Вот по щиколотку, вот так воды было по квартире. Очень много было. Бу кадрларны Людмила Миронованың ире эштән кайткач төшерә. Йокы бүлмәсендәге җылылык трубасы һәм батарея арасындагы ялганыш өлеше өзелгән булып чыга. Нәкъ менә бу урында ноутбук һәм башка техника куелган өстәл торган. Везде вода была, тут из трубы плескала аж во все стороны, тут сюда плескала, на диван, просто не мокрые были, все мокрое было. Компьютер у меня здесь залило, да, компьютер. Даже вот здесь вода была в этом, на принтере. Сначала стучит, а потом вот так вот полилось, вот так сюда полилось. Шәһәрдәшләр үзләре генә суны туктата алмыйлар. Нәтиҗәдә техника ватылган, ремонт ясарга кирәк. Өстәвенә әле беренче каттагы күршеләренә дә зыян салына. Наталья Мирова берничә көн элек хастаханәдән чыккан, ул пневмония белән авырган була. Хәзер фатирда сулап булмый ди хатын-кыз. Бөтен җирдә дым. Не дышать ничего не могу, задыхаюсь, кашляю. Мне очень тяжело вот в этом помещении сейчас находиться. Влажность и сырость такая. Тяжело дышать. Приоритет идарә итү компаниясе берничә ел элек 47-06 йортында җылылык турбаларын алыштырган булган. Гадәттән тыш хәлдән соң алар шунда ук хезмәт күрсәтүче оешма хезмәткәрләрен чакырткан. Алар килгән, әмма акт төзелмәгән дип зарлана халык. Документларны безнең төшерү төркеме килгәч рәсмиләштерделәр. Берничә сәгатьтән соң урынга ЖЭУ 44-нче мастеры чыкты. На данный момент составлен первичный акт по факту затопления. Значит, у нас практика такая. Второй акт повторный мы составляем через 3 дня. То есть 4 числа я прихожу, составляю повторный акт. То есть уже будет известно, что, например, может сейчас мы что-то не увидели, потом бывает вода выйдет где-то еще. Обязательно составляем повторный акт. Мондый хәлләрдә ни эшләргә кирәклеген без юристтан сорадык. Илнар Сафин сүзләренә караганда, бу хәлнең сәбәбен ачыклау һәм гаеплене билгеләү зарур. В данном случае для того, чтобы определить виновника, необходимо узнать, кому это имущество принадлежит. В основном радиатор отопления в старых домах является общим совместным имуществом многоквартирного дома. Вполне возможно, если не подписан акт разграничения, если нет вентиля, который закрывает, то, скорее всего, мое мнение такое, что виноваты в данном случае управляющая компания. Идарә итү компания китерелгән зыян буенча актын төзүмәсә, бәйсез экспертиза үтәргә кирәк дип киңәш итә юрист. Шуннан соң хезмәт күрсәтүче оешманы судка бирергә мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга унытмагыз.
Ана капитал окшасына автомобиль сатып алырга мөмкин булачак. Дәүләт думасына күп балалы гаиләләргә ана капиталын машина сатып алуга тотарга мөмкинлек бирәчәк закон проекты кертелде. Шул ук вакытта автомобиль үз илебездә җитештерелгән булырга һәм аның бәясе 1 миллион сумнан да артмаска тиеш. Мондый карар яшь гаиләләргә уңайлылык һәм тормыш сыйфатын яхшыртуны күздә тотып гамәлгә керде. Машинаны сатып алгач ук аны дәүләт исәбенә кую зарур. Публик эшләргә ана капиталының максатчан кулланылганмы, юкмы икәнлеген контрольдә тоту өчен кирәк. 2 ноябрьдә КАМАЗ Мәдәният сараенда шәһәр күләм ипотека көне узачак дип хәбәр итә шәһәр башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе. Анда төзелеш, иминiyet компанияләре, банк, күчемсез милек агентлыклары, салым хезмәте, пенсия фонды белгечләре шәһәрдәшләребезнең торак алуга кагылышлы сорауларына җавап бирәчәк, консультацияләр үткәрәчәк. Әлеге чара Чаллыда 7нче тапкыр оештырыла. ТССР Йорчалы шәһәре тарихы күренекле мәдәният эшлеклеләре иҗаты. Беренче балалар сәнгать мәктәбендә укучылар өчен 4нче муниципаль олимпиада узды. Ул ТССРның 100 еллыгына һәм театрлар елына багышланды. ТССРның 100 еллыгына багышланган олимпиадада шәһәр мәктәпләре укучылары 20 биремнән торган тест үтте. Биремнәр ТССР Чаллы шәһәре тарихына, шәһәрнең күренекле урыннарына, шулай ук Татарстанның күренекле мәдәният эшлеклеләренең иҗатына кагылышлы иде. Мы взяли не только архитектуру, скульптуру, живопись, то есть в основном вопросами занималась полностью я, разрабатывала, уже 4-ю олимпиаду разрабатываю так, не только чтобы знали тот круг художественного, изобразительного искусства, но и музыку, театр, кино. Скульптура, архитектура турында сораулар бирелде. Быел 19 мәктәптән 32 бала катнашты. Тестка 45 минут вакыт бирелде. Укучылар сүзләренә караганда биремнәр катлаулы түгел иде. Олимпиада сораулары бик авыр булмады, тик белемнәр кирәк иде. Участвую первый раз. Вопросы были интересные, не сложные, если готовиться, если читать. Мне понравилось. Тест нәтиҗәләрен көткән арада укучылар өчен күргәзмәләр һәм музыкаль программа оештырылды. Иң күп бал җыйган укучылар бүләкләр алды. Олимпиаданың төп максаты яшь буында иҗади фикерләү һәм эзләнүгә кызыксыну уяту, шулай ук рухи әхлакый шәхес тәрбияләү. Оештыручылар әйтүенчә, киләчәктә олимпиаданы республика күләм дәрәҗәдә үткәрү күздә тотыла. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр яна парта артына утырдылар. 1 ноябрь көнне бөтен Россия буенча зур этнографик диктант акциясе узды. Безнең илдә аны инде 4нче тапкыр оештыралар. Диктант язырга 38 чит иле дә кушылды. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Көзге каникулларга карамастан Мулланыр Вахитов исемендәге 2нче гимназиядә кеше күп. Биредә этнографик диктант халыкара акциясе уза. Акция диктант исемен йөртсә дә тест формасында төзелгән. 30 биремне эшләп чыгар өчен бер дәрес, ягъни 45 минут вакыт бирелә. Барлык сорауларга дөрес җавап бирсәң 100 балл җыеп була. Тик биремнәр җиңелләрдән түгел. Мен бу диктантка инде 2нче тапкыр киләм. Чөнки минемчә, шушы диктантларда син үзеңнең белемеңне тикшерәсең, үзеңнең халык турында ниндирәк халыклар безнең илдә яши. Бер караган вакытта җиңел кенә, ләкин уйланырга мәҗбүр итә торган урыннары бар. Әле менә үземә шундый максат итеп куям. Сибир халыклары, аларның тормыш көнкүрешләрен ныграк өйрәнергә кирәк. Миңа калса мондай акциялар уздыру бик кирәк. Чөнки без үзебезнең тарихыбызны, үткәнебезне белергә тиеш. Этнографик диктант акциясе елдан-ел популярлаша бара дип билгеләп үтте оештыручылар. Шушы зур этнографик диктантта безнең шәһәребезнең төрле буын вәкилләре катнаша дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Чөнки алар арасында укучылар да бар, алар арасында студентлар да бар, алар арасында безнең өлкән яшьтәге кешеләр дә бар. Әлеге диктантның дөрес җаваплары 10 ноябрьдә mir.ru сайтында чыгачак. Һәрбер катнашучының аерым нәтиҗәләре 12 декабрьдә билгеле булачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сау булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Уникальная выставка «Парк живых бабочек». Более 100 крылатых красавиц летают вокруг вас. Ждем вас ежедневно в торговом центре «Палитра». 3-й этаж.